بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirli din kardeşlerim, kadirli milletleşlerim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yesirli emri ya Rabbil alemin. Үзебезнең дәресебезне бийек Аллаһ Субхану ва Тааля исеме белән башлап, бәйләп Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип ачып җибәрәбез. Һәм менә бүген инде бөтен хәрефләр белән дә персональ рәвештә танышканнан соң алфавитны тагын бер мәртәбә карап чыгарга тәкъдим итәм. Алфавитны карар алдыннан карап үтәсе килә ләм әлиф турында. Нәрсә соң ул ләм әлиф? Безнең телләребездә, татар телендә дә, рус телендә дә андый күренеш күрсәтелми. Ул лигатура дигән ике яки берничә хәрефне бер знак белән яза торган усул. Ә менә гарәп телендә ул бар. Коръәнне ачып карасак, без инде күп урыннарда күрәчәкбез ләм әлиф дигән шундый бер bilgini. Нәрсә соң ул ләм әлиф? Менә бу билге ләм әлиф. Аның беренчесе, менә монсы менә ләм була, ләм хәрефе һәм менә монсы әлиф хәрефе. Ни өчен соң гарәпләр шушындый ләм әлиф дигән билге уйлап тапканнар? Менә карап китик әле. Ләм хәрефе ул безнең нәрсә? Туры сызык. Ләм хәрефе ул туры сызык. Сүзнең уртасында килгәндә ул шушындый туры сызык кебек языла. Әлиф тә туры сызык. Әлиф сүз уртасында килгәндә үзенең алдыннан килгән хәрефкә тоташкан була. Менә ләм хәрефе, монсы әлиф хәрефе. Әгәр дә алар бер-берсе янында шулай итеп язсалар, бик матур булмас иде. Ике туры сызык менә шушылай итеп язылган, ямсыз булып язылыр иде. Менә шушындай ямсызлыктан китәр өчен галимнәр уйлап тапканнар, менә шушылай икесен бергә бер билге итеп яза торган итеп ләм әлиф дигән билгене. Ничек ул языла? Беренче ләм төшә, аннары менә шушы җиренә әлиф хәрефе китереп куялар. Беренчесе аның ләм була, икенчесе әлиф була. Менә шушы ләм әлиф бик инде Коръәннең күп урыннарында без очрата алабыз. Тагын без гарәп теле белән татар телен яки рус телен чагыштырганда без ничек хәрефләрне чагыштырабыз? Безнең бар инде тартык авазларыбыз, безнең бар сузык авазларыбыз. Ә инде гарәп телендә әйттек, анда бөтен хәрефләрдә тартык кына авазлар дидек. Без белә торган сузык авазларны аларда хәрәкәләр дигән билгеләр алмаштыралар. Bir тартык аваздан икенче тартык авазга biz йөрибез инде хәрәкәләр ярдәмендә. Ә инде татар телендә дә, рус телендә дә һәрбер хәреф безнең бер хәреф икенче хәреф кырыена бер юлда язылган була. Менә шуның белән монда аерылып торалар. Тагын инде безнең телебездә булмаган тагын бер төшенчә бар гарәп телендә. Ул инде зәгыйф хәрефләр дигән сүз. Безнең бит инде татар телендә дә, рус телендә дә больные буквы, здоровые буквы яки зәгыйф хәреф, сәламәт хәреф дигән андый төшенчәләребез юк. Ә менә гарәп телендә бар шундый төшенчә зәгыйф хәрефләр. Нинди хәрефләр соң алар зәгыйф хәрефләр? Карап китик әле. Зәгыйф хәрефләрнең берсе аның әлиф, вәу һәм я. Менә шушы безнең зәгыйф хәрефләребез. Ни өчен соң гарәпләр менә шушы хәрефләргә зәгыйф хәрефләр дигән төшенчә биргәннәр? Менә телдә күп кенә кагыйдәләр менә шушы хәрефләр белән бәйле булганы өчен аларга зәгыйф хәрефләр дигәннәр. Бик күп кагыйдәләр шушы 3 хәреф белән бәйләнгән булачак безнең. Хәзер инде карап китәбез. Менә шушы 3 хәреф арасында безнең иң зәгыйф
зәгыйфе кайсысы? Әйе, шушы 3 хәреф арасында иң зәгыйфе ул безнең әлиф хәрефе. Әлиф хәрефенең безнең авазы юк. Аның функциялары башка, аның эшли торган телдә эшләре бар, тик аның үзенең авазы бер вакытта да булмаячак. Менә инде вә хәрәкәләр дә кабул итә, сәкин дә кабул итә, я хәрефе дә, хәрәкәләр дә, сәкин дә кабул итә. Бит инде әлиф безнең bir вакытта да хәрәкәләр кабул итми, чөнки аның авазы юк дидек. Менә ул әйттек инде, гарәп хәрефләре һәр вакыт 2 халәттә булалар. Яки алар хәрәкә белән булалар, яки алар сәкин белән булалар. Әгәр дә 3нче төрле варианты булырга мөмкин түгел. Без кыямәт көне яки җәннәт әһелләре булачакбыз, яки җәһәннәм әһелләре булачакбыз. 3нче вариантыбыз юк. Монда да шулай. Хәрефләр булалар, яки алар хәрәкә белән, яки алар сәкин белән булалар. Әгәр дә хәрефнең хәрәкәсе булмаса, ул сәкинле хәреф була. Бу инде по умолчанию. Без аны беләбез. Хәтта аның өстендә бер нинди сәкин дә язылмаган булса да, һәр вакыт ул хәреф сәкин белән була дидек. Менә без алфавитны үттек инде җәмәгать. Менә безнең нинди генә ни өчен мин сезгә шушы алфавитка тагын бер мәртәбә кайтып сөйлисем килә. Чөнки менә күп бит инде безнең уку әсбаплары, китапларны ачып карасак, төрле алфавитлар күрергә мөмкин без. Менә мәсәлән, Коръән уку дәреслеге дигән Галимә Харисованың Коръән уку дәреслеге дигән китабын ачып карасак, монда безнең бер төрле алфавит. Менә бу Нурания китабын алып карасак, менә монда безнең икенче төрле алфавит. Һәм менә бу арабская прописи для больших и маленьких дигән китапны ачып карасак, монда совсем икенче төрле алфавит. Ни өчен нәрсәсе белән аерыласың? Кайбер вакытта анда лам әлифне куялар, кертәләр. Кайбер вакытта анда хамзаны төшереп калдыралар. Менә ни өчен шулай икәнен сөйләшеп китик инде. Менә шушылайны ни өчен мин моны сөйлим? Чөнки сез әгәр дә шушы китапларны инде без бөтен хәрефләрне хәзер үттек, мин инде хәрефләрне беләм дип шундый уверенность белән китапны алсагыз, һәм анда сез белми торган нәрсәләрне күрсәгез, нигә күңелегезгә шик керергә мөмкин. Мин бит инде моны да белмим, ничек инде мин Коръән укыйм дип күңелгә шик кермәсен өчен, шушы күңелегездә бер нинди дә шик керми, шушы 29 хәрефтән тора бөтен Коръән Кәрим икәнен аңлап китәр өчен, үзебезгә аңлар өчен шушы ситуацияны карап китергә мин сезгә тәкъдим итәм. Менә без үттек инде, алфавит башлана әлифтән. Әлиф, б, т, ث, جيم, ح, خ, دال, ذال, را, زاي, سين, شين, صاد, ضاد, طا, ظا, عين, غين, فا, قاف, كاف, لام, ميم, نون, واو, لام ألف, هم يا. Менә бу алфавит бер төрле. Безнең монда әлиф, мондан әлиф белән башлана. Бит инде без әлиф бәтәсә дип алфавитны укып китәбез. Һәм инде менә монда да безнең бөтен ниләр зәгыйф хәрефләребезне бер урынга җыйганнар бу алфавитта. Ни өчен шулай иткәннәр? Чөнки зәгыйф бит инде чирле кешеләргә зәгыйф әйберләрне бер җиргә җыйсак яхшы була. Чөнки алар ничек? Аларга особый отношение кирәк, аларга особый режим кирәк дигәндәй, менә монда да бөтен зәгыйф хәрефләрне бер урынга җыйганнар. Хәзер карыйбыз монда да әлиф, монда да әлиф. Неужели ике әлиф бар гарәп телендә дип уйларга мөмкин? Юк, җәмәгать. Ике әлиф юк гарәп телендә. Безнең монда тагын бер хәрефебез юк. Нинди хәреф? Ул безнең хамза.
хамза хәрефе. Менә бит инде булар зәгыйф хәрефләр. Хамза ул безнең зәгыйф хәреф түгел. Ул безнең гарәп алфавитының бик көчле хәрефе. Ул менә шушы үзенә шушы зәгыйф хәрефләрне буйсындыра. Аларның өсләренә менеп язылган була. Ул асларына төшеп язылган була. Без инде әле хамза хәрефе турында бик яхшы итеп тагын киләсе дәресләрдә сөйләшәбез. Менә хамза хәрефе ул проблемалы хәреф. Чөнки әле безнең пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында бу хәреф бер дә булмаган. Хәреф булмаган. Ул булган сөйләшүдә, ләкин аның язылуда аның образы булмаган. Һәм менә миндә бик күп кешеләр, башка халыклар ислам кабул итеп, аларга инде Коръәнне укырга кирәк булгач, аларга ничек итеп шушы хәрефне аңлатырга кирәк икәнен уйлап инде галимнәр шушындай фикергә киләләр. Шушы хәрефкә алар образ бирәләр. Образ бирәләр һәм инде ул гарәп алфавитының әйтик иң көчле хәрефе. Чөнки ул безнең каян чыга? Тавыш җепселәре безнең өстеннән үк чыга. Шушы хәрефне монда бит инде безнең зәгыйф хәрефләр булгач, менә бу иң көчле хәрефе безнең менә монда булырга тиеш. Менә монда булырга тиеш. Һәм аны без әлиф, бә, тә, сә дип укып китсәк тә, без инде үзебез өчен белергә тиешбез. Менә хамза хәрефенең урыны менә шушында. Инде менә хамза хәрефен элек вакытларда булмагач, инде хәзер булмаган, пәйгамбәрбез вакытында булмаган хәрефкә иң беренче алфавитта урын бирәсе килмәгәнгәдер инде. Аллаһу агалам, ансын инде әйтеп булмый. Шунында гына тик менә без үзебез өчен, безнең күңелебезгә бер вакытта да шик кермәсен өчен мин алфавитның, гарәп алфавитының бөтен хәрефләрен беләм, Коръән укырга мин инде әзер дип, шушындый үзебездә уверенность тусын өчен без үзебез өчен белергә тиешбез. Хамза хәрефенең урыны менә монда. Гәрчә без анда әлиф дип әйтсәк тә, без аңларга тиешбез хамзаның урыны монда. Һәм инде зәгыйф хәрефләрнең урыннары менә монда булганын. Инде җәмәгать, менә мин сезнең бүгенге дәресебез безнең ахырга якынлашты. Мин сезне киләсе дәресләремдә дә көтеп калам. Әгәр дә инде сез шушы материалны төшенеп бер мәртәбә ишеткәннән соң үзеңә күңелегә менә шушылай бу икән бит бу ситуация, менә монда менә шушындый нюанслар бар икән дип, әгәр дә син үзеңә аңлап алсаң, инде ул үзебезгә менә күңелебезгә белмим дигән шик кертмәскә бик яхшы әйбер булыр дип торам мин. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.